Исәнмесез, эфирда пенжешәмбе көн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Сөт, ит ризыклары һәм яшелчәләр аз, кибетләрдә азык-төлек киштәләрен кайчан тулыландырырлар? Мәскәүдән җиңү белән Чаллы гаиләсе Татарстанны туганнар яратканнар бөтен Россия форумында тәкъдим итте. Кибетләрдәге азык-төлек киштәләре әле дә ярым буш кала. Карлы буран шигенде, һава торышының нәтиҗәләре берничә көн дәвамында бетерелә. Исегезгә төшерәбез, буран, кар, көчле җил, күз күреме начар булу аркасында федераль трассалар ябылды. Фурлар товарны вакытында китерә алмады. Әмма тынлыктан соң да киштәләр тулыланмады, дип билгеләп үтә сатып алучылар. Безнең төшерү төркеме кибетләрдә булып кайтты. Кибетләрдә азык-төлек кытлыгы күзәтелми, ләкин ассортимент азрак булды. Мәсәлән, сөт киштәләре, йомырка, ит һәм тавык белән суыткычлар әле дә ярым буш кала. Овощей нету, и молока нету, и вообще и колбасы нету никакой. Удивительно даже. Мы еще после Нового года почти первый раз зашли. Удивились. Дорог нету, каждый раз приходит. Мы вот приходим, молока нету, и масло вот последнее взяли. Ничего нету. Почему? Вот почему мы спрашиваем? Никто ничего не отвечает. Каждый день хожу так-то, продукты покупаю, но я вижу, что где-то есть пустые, но меня это не очень пока напрягает. То есть какие продукты нужны мне, я их приобретаю, они есть. Ярым буш киштәләр безне икенче кибеттә дә каршы алды. Мәсәлән, сөт продукциясе, сыр, колбаса аз. Сатып алучылар әйтүенчә, бу хәл инде берничә көн үзгәрми. Вот снежные заносы начались, заметила, что уменьшился ассортимент овощей, фруктов, ну и молочный, да, вот даже творог, сметана, как-то уже сроки, ну, допустим, прошлых недель есть, а нового ассортимента нет. Заметно, что в магазинах полки полупустые, товара меньше стало. Но я думаю, что это связано с погодными условиями. Не доезжает машины с продуктами. Поэтому вот такая ситуация. Республиканың сәнәгать һәм сәүдә министры урынбасары Сергей Этус хәбәр иткәнчә, товар белән тәэмин итү эше тулысынча торгызылган. Торговые сети уверяют в том, что с распределительных центров выходят машины с товаром, доезжают до магазинов и разгружаются. Конечно, где-то, безусловно, они не могут разгрузиться, потому что есть снег и другие трудности. Но они уверяли, что в ближайшее время все полки будут забиты. Бу шулай кайбер кешеләрнең күпләп азык-төлек сатып алулары белән дә бәйле. Ясамалы рәвештә гызыгы барлыкка килә, запаслар тизрәк бетә. 26-27 гыйнварга барлык кибет киштәләре яңадан тулы булыр дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Тротуарлар һәм сукмаклар калын кар астында калды, йөрү авыр дип зарлана чаллылар. 8-нче комплекста яшәүчеләр сүзләренчә, юлның йөрү өлешендә тирән колея барлыкка килгән. Машиналар туктап та кала. Шул ук вакытта кар җыю эше дәвам итә. Бүген махсус техника 37-09 йорты янындагы карны җыя. Автомобиль сөючеләре әйтүенчә, нәкъ менә җирле юллар аларның баш авыртуы, колея, кар боткасы, бозлавы, мондый киртәләрне һәр тапкыр җиңәргә туры килә. Шуңа күрә алар юлчыларга шатланалар һәм аларның эшләре никадәр авыр булуын аңлыйлар. Мне, в принципе, нравится, как чистят, но у них нет возможности вывозить весь снег за город в большом количестве. Я думаю, они пока складируют его где могут. Я думаю, пока это то, что они могут сделать. А потом они со временем уже снег вывозят. Потому что, первее всего, его нужно расчистить, убрать, чтобы создать комфорт для водителей. Честно, вообще не чистят. Вот просто отвратительно. Здесь еще более-менее сегодня вот можно машину паркануть, а так нет. Учитывая коллапс создавшейся ситуации нынешней, да, я считаю, что коммунальные службы просто молодцы. Лично это мое мнение, потому что реально, посмотря другие города, бываю в других городах, я считаю, что наши коммунальные службы молодцы. Тварь как бы чистит, да, а вот местные проезды, везде эти получается, колея получается, это колеи тяжело выехать. Ну, вот, например, вот на обочину съехать, тяжело выезжать. Шул ук вакытта кар җыю эше алып барыла, әмма кыш бик карлы булды дип билгеләп үтә эшчеләр. Работаем в этом году очень много. Работаем местные проезды, перекрестки, остановки. Нашей работе мешает только одно, это припаркованные машины. Но
люди с пониманием относятся, подходят, спрашивают, нужно ли убрать, и убирают машины. Первым делом мы убрали основные проспекты, автобусные маршруты, бульвары, подъездные пути к социальным учреждениям, школам, садикам, больницам, поликлиникам. Убрали, работаем по графику, убираем местные проезды сейчас, убираем, также работаем по народному контролю, работаем и по заявкам наших жильцов. Автомобиль yolları предприятиясы хезмәткәрләре хәбәр иткәнчә, алар тәүлек әйләнәсе эшли. Техника корны төп проспектлардан гына түгел, җирле юлларда һәм социаль объектларга керү юлларында да чистарта. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Йоршалы гаиләсе Россия башкаласын яулап кайтты. Исегезгә төшерәбез, алар Татарстанны туганнар, яратканнар. Бөтен Россия форумында тәкъдим иттеләр. Чара Мәскәүдә 19-ннан алып 23 гыйнварга чаклы узды. Чаллы гаиләсен аэропортта безнең төшерү төркеме каршы алды. Шулар берничә минут элек кенә самолеттан төштеләр, алар хисләрен тыя алмый. Без барлык өметләрне аклады һәм җиңдек дип уртаклаша Гөлнара Гайфуллина. Хезмәт династиясе ватан белгечләре номинациясында иң яхшылар була, ләкин иң көтелмәгән җиңү буыннар бәйләнеше номинациясында икенче урын. Моннан тыш аларга Татарстанны тәкъдим итү һәм Мәскәүдә гаилә елын ачуда катнашу хокукы бирелде. Мы показали наши традиции, показали наш маленький гостеприимный стол, где у нас стол был накрыт, и самовар красивый с горячим чаем, и губадья, и чак-чак, и треугольники. И угостили жюри при этом. Они очень были довольны. Россия халыкара күргәзмә форумына килүчеләр Татарстан традицияләре белән кызыксындылар. Моннан тыш шәһәрдән килгән хезмәт династиясе ил президенты Владимир Путин белән очрашуда да булды. Бик күңелле очрашу булды. Без бик тә канәгать. Без шундый мөмкинлекләр булды безгә. Татарстанның данын яклап, КамАЗның данын яклап кайттык. Әлхәмдүлилләх. Барысы да яхшы булды. Без бик тә канәгатьбез үзебезнең анда катнашуыбыздан. Раул Зариповка әлегә кадәр интеллектуаль турнирда җиңүләренә ышану авыр. Конкуренция зур булды, әсраулар төрле темаларга кагылды ди ул. Номинацию «Интеллектуальные игры» мы заняли первое место. За это нам вот такими подарками нас наградили. Там первое место из 30 семей, которых играло там. Талантлар конкурсында Чаллы гаиләсе яраткан туган як җырын башкарды һәм иң яхшы 10-лыкка керде. Чыгыштан соң һәм озын юлдан соң туган якка кайткач, барлык ару толык хисләре юкка чыга ди гаилә. Үз шатлыкларын гаилә аэропортта да тирә-йөндәгеләр белән дә уртаклашты. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүгінгі менә шулар, мин Роза Хабибуллина, сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматологии «Улыбка». 54 62 31. В производственную компанию «Роротек Кама» по изготовлению автокомпонентов из пластмасс требуется. Оператора АПЛСУ. Зарплата 45 тысяч. Телефон 8 960 076 88 01.